Алдағы минутларда біз сізні Татарстанның сынлы сәнгать тарихында үзенең кабатланмас исен калдырган шәхес, уникаль оста Әхсән Фәтхетдинов иҗаты белән танышырга чакырабыз. 2016 елда Түбән Кама шәһәренең гаҗәеп матур табигатьле урынында Кама елгасы яр буенда Әхсән Фәтхетдинов музее ачылды. Бу Түбән Камалылар һәм шәһәр кунаклары өчен зур бүләк булды. Көн, хөрмәтле тамашачылар, без сезне бүген әкият иленә сәяхәткә чакырабыз. Менә инде 6 елга якын безнең Түбән Кама яр буен шушындый гадәти булмаган бина бизәп тора. Кай вакытта аны безнең шәһәребезнең энҗесе дип атыйлар. Бина эчке яктан да, тышкы яктан да бик матур. Бу бина безнең халык рәссамы Әхсән Фәтхетдинов Сарим улы истәлегенә багышланган. Әхсән Сарим улы Фәтхетдинов 1939 елның 7 июнендә Чирмешән районы Урман асты Үтәмеш авылында туа. Һөнәри белемне ул Түбән Тагил педагогия институтының сәнгать графика факультетында ала. 1969 елда Татарстанга кайта һәм 30 елдан артык Түбән Кама шәһәрендә яши һәм иҗат итә. Әхсән Фәтхетдинов ул рәссам, сынчы, нақышчы, агач уймалар остасы. Ул Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты. Ул Россия һәм Татарстанның рәссамнар берлеге әгъзасы. Әхсән Фәтхетдинов үзенең иҗаты белән татар халкының җанын ачып бирә ди аның турында сәнгать белгечләре. Чыннан да, ул тудырган рәсемнәр һәм агач скульптуралар һәр кемне татарның рухи дөньясы белән таныштыра. Ул көннәр буе ялгызлыкта, үз-үзе белән сөйләшә-сөйләшә иҗат итә иде дип сөйли аның турында замандашлары. Агачларны ул бармакларына сөял чыкканчы эшкәртә торган булган. Ул шулай итеп аларны иркәләгән. Ияләр циклы Әхсән Фәтхетдинов иҗатының югары ноктасы. Әлеге сериядагы эшләре өчен ул Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясына лаек була. Кем соң ул ия? Ияләр образы ислам диненә кадәр булган тәңречелек чорына карый. Әхсән Фәтхетдинов ышануы буенча һәр нәрсәнең үз иясе бар һәм кешеләр аларга яхшы мөгамәлә күрсәтергә тиеш. Әхсән Фәтхетдиновның бу композициясында 60 ия бар. Ул әйткән, бу мин һәм минем ияләрем дигән. Бу ияләр сезгә барыгызга да ярдәм итәчәк дигән. Әхсән Фәтхетдинов бик күп татар фольклоры китаплары, әкиятләр укыган. Һәм ул монда шушы ияләрне, шушы образларны очраткан, һәм инде аның соңыннан бер артлы эшләре туып торган. Ул аларны иң беренче аерым-аерым итеп иҗат иткән, һәм инде соңыннан аларга моңсу булмасын өчен, аларга иптәшләр булсын өчен, аларны бөтенесендә шушы зур эшенә җыйган. Сәнгать булып тора, сәнгать. Әхсән ага бер кайчан да агачларны кисмәгән. Ул кирәкмәгән, шире беткән, инде яна башлаган такталарны, бүрәнәләрне, агачларны урамнан, урманнан, су буйларыннан эзләп табып, аларны эшкәртеп, менә шушындый матур рамалар ясаган. Әхсән Фәтхетдиновның сынлы системасында төрки фольклорның төрле чыганакларыннан алынган мотивлар, шәрык әдәбияты, Габдулла Тукай, Дәрдемәнд, Рауил Фәйзуллин шигърияте үрелә. Мәсәлән, ул Рауил Фәйзуллин шигырьләренә иҗат ителгән рельефлы скульптуралар төркемен төзи. Ул татар халкының кире кайтмас югалтулары, азаплары белән сугарылган. Кабер ташлары, зират. Зиратта кешеләр генә күмелмәгән. Анда халыкның тормышка ашмаган хыяллары да күмелгән. Кемдер шигырь язып бетермәгән, кемдер җырын җырлап бетермәгән, кемдер сүзен әйтеп бетермәгән.
Җанын бушатырга теләп, Әхсән Фәтхетдинов дусты, шагыйрь Рауил Файзуллинга хатлар яза торган булган. Соңрак бу хатларны Рауил ага Әхсән хатлары исеме астында бастыра. Чынлыкта аларны хат дип атап та булмый. Бу рухи көндәлек. Анда көндәлек гади күренешләр түгел, уйлый белүче кешенең җан авазы, тирән фикерләре тупланган. Әхсән Фәтхетдинов Равил Файзуллинга 60-ка якын хат язган. Һәм инде менә Равил Файзуллин әйтә, ул хатларны машинада бастыргач, бер хаты 60-70 биткә кадәр җитә дип әйтә. Әхсән ага шулай ук атларны сурәтләргә яраткан, бигрәк тә аларның моңсу күзләрен. Татарстанның халык рәссамы Әхсән Фәтхетдинов музее ачылгач, безгә кунакка аның хатыны Таисия Дмитриевна килгән иде. Һәм ул шундый сүзләр әйтте. Кызганычка каршы, безнең балаларыбыз булмады. Ләкин менә бу эшләре, бу иҗат җимешләре ул аның балалары. Һәм менә ул бик шат булыр иде. Аның балалары шундый матур, йортлы булганга.